Өзі төссіз, әмі исі яман. Қазаның Совет районындағы Сосыйыз турында біз октябрь башында сөйлеген едік. Ол Константиновка, Салмашы, Клыки, Вознесение бистелерінде яшаушылардың үзәгіне өте. Газ исі деп әйттірге де бұла енді. Нәтірізен ашсаң, жилетем дейсен енді квартираға кірі енді. Күндіз әзірек сизілі, әкеш білән ұжы көбірек сизілі. Білгічлер Самасыр шөплігіне келі хатта бірнеше күн тәулік бойы кизуде тұралар. Күкіртлі водород исі Восточный шөп полигонынан шыққан ашықлана. Рекультивация ешлерді тиешлі тәләплерге туры келмей екен. Настоящее время Оларға құрата административ штраф yazıldı. Восточный полигоны хилафлыкларны тиз арада бетерергә тиеш. Мондай күренешкә братналык Тукай районындагы Иволга ширкәте бакчачылары юлыга медицина калдыкларына тап булалар. Кара капшыкларда кулланылышта булган битлек, перчатка билгесе сыйыкча салынган банкалар. Аптырашта калган халык прокуратура белән Роспотребнадзорга мөрәҗәгать итә. Экологлар да шунда ук урынга килә. по данному факту. Әлеге факт буенча җир кишәрлеге хуҗасына, җирлек башлыгына җитешсезлекләрне бетерү турында күрсәтмә бирелде. Кызганычка каршы милекчене раслаучы документлары юк иде. Быел гына министрлык 4000 кагыйдә бозу очрагын ачыклый. Шуның кадәр үк беркетмә төзелә. Килгән зыян 54 миллион сум. Әйтик, Мамадыш районында стройсервис оешмасы авыл хуҗалыгына караган җирләрдә законсыз рәвештә файдалы казылма чыгарган. Суд карары буенча әлеге юридик затның эше туктатыла. Судами республики приостановлена деятельность 4. Республика судлары буенча 4 оешманың эшчәнлеге туктатылды. Ә хукук саклау органнары белән әйләнә-тирә мөхиткә зыян китерү факты буенча 16 җинаять эше ачтык. Экологларның эшләре ел әйләнәсе дә бетми. Әйтик, язын чүплекләр өчен көрәшсәләр, кышын инде законсыз кар түгү урыннарын ачыклаячаклар. Быел шундый 6 урын аерым контрольдә булачак. Руслан Сундинов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.